Илебез буенча 1 октябрьдә өлкәннәр көне билгеләп үтелә. Ул яшьтәдә актив тормыш алып барып, яшьләрне көнләштерерлек итеп яшәп буламы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңелеп кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Үзегезнең фикерегезне сез төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә менә бу көннәрдә барысы да өлкәннәр көне дип сөйли, өлкәннәр көне белән тәбрикли. Сезнеңчә, өлкәннәр кем ул? Һәм без бүген студияда шунда әйтеп китик, өлкән актив кешеләрне җыйдык. Фердинанд әфәнде, ничек уйлыйсыз, өлкән кеше бүген кем ул? Өлкән кеше ул акыллы кеше. Тормыш тәҗрибәсен җыйган, зирәклек белән, үзенең яшәгән рәвеше белән, яшьләргә үрнәк булырлык һәм үзенең дөньяга китергән файдасы белән, кешеләргә китергән файдасы белән эш салган, тарихта эзе калырлык эш сала алган икән, файдалы кеше булып яшәй алган икән, игелекләр кылып яшәгән икән. Ниндидер бер үзенең паспорт данныйлары буенча өлкәнәйгән икән, аны өлкән дип әйтергә була. Әмма кеше өлкәнәя, күңеле ничә яшьтә? Шул яшьтә кала. Аның физиологиясе үзгәргән мөмкин, эчке халаты аның үзгәрми. Менә без бүген үзебезнең Габдулла Тукай исемле Татарстан дәүләт филармониясендә өлкәннәр көне дип уздырдык. Безнең музыка көне дә, чөнки бу музыкаль филармония инде, анда җырчылар, музыкантлар. Безнең ул 2014 елдан бирле безнең филармониябезнең директоры Кадим Назировичның идеясе, безнең ил башлыгыбыз Рөстәм Нургалиевичның Мадиярдәм, Шәрипшин Мадиярдәм белән алып барыла. Менә 5 ел буе без шушы ил буйлап сәяхәт, дөнья буйлап сәяхәт итәбез. Анда катлаулы исемнәр, күп Россиянең халык артистлары, анда бар 85, 86, 90 яшенә җиткән артистлар да бар. Һәм сәхнәгә чыгалар. 96 яшенә кешене инде карт дияргә була. Өлкән генә түгел, карт дияргә була. Яше буенча. Әмма ләкин күңеле белән яши икән, ул мәхәббәт турында җырлый икән. Бу инде япь-яшь дигән кеше. Шуңа күрә яшьләргә кызыгырлык, гомер белән, иҗат белән һәм яшьләргә үрнәк гамәлләр белән яши бүгенге көндә. Ничек булырга икән? Чөнки гадәттә өлкәннәр дигәч, кемдер өйдә оек баш бәйләп, анда мәсәлән, оныкларны карап утыручы кеше буларак кына күз алдына китерә. Менә сез ничек уйлыйсыз? Мондый образ бездән электән килгән образмы бу? Һәм бүген мондый стереотиплар булмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Сез ничек уйлыйсыз? Менә минем уем буенча безнең дөньяда яшьләрнең дә бар 30 яшьлеге, оларның 30 яшьлегенең ішке тормышы оларның 90 яшьлек, 80 яшьлек дип тә әйтеп була. Инде бар өлкәннәр, оларны өлкәннәр дип әйтергә тел дә әйләнми, потому что безнең оешмабыз яшь йөрәкләр дип атала. Без Яшел Үзән районының Нурлат авылында 4 ел элек тудык дип әйтсәк тә була. Менә инде безнең төркемдә 50 яшьтән алып 81 яшьлек кешеләр йөри. Инде менә бергә аралашып, спорт белән шөгыльләнеп, инде сәхнәләрдә җырлыйбыз да, биибез дә, әбиләребез Менә ди, монда ди хәзер бу матур күлмәкләр тектердек. Бу матур күлмәкләр булгач, президентский фонд гранты оттык. Шулар булгач ди, хәзер безне ди сәхнәдән ди төшерәсе дә килми ди. Алар инде менә безнең спортзалда кайчан занятие була дип расписаниене көтеп утыралар. Без Скандинавия таяклары белән урамга чыгып, авыл урамында йөрибез. Спорт темасына без әле тукталырбыз. Менә бер генә әйтәсем килә. Иң беренче без башлаганда безгә авылдашлар бераз шундый нигенә карадылар, теге с удивлением. Инде булай урам буенча жүргәнче намазга басып, намаз укысагыз лучшырак булыр иде дип. Әмма ләкин безнең апалар, әбиләр бер дә аңгар бирелешмәделәр. Алар мәчеткә дә йөргә өлгерә. Өйдә оныклар белән дә шөгыльләргә өлгерәләр. Инде клубта концерт куярга да өлгерәбез. Спорт белән заниматься өлгерәбез. Демәк, кешенең һәрберсенең үзеннән тора. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, алар өлкән кеше дип пенсия яшенә җиткән кешеләрне билгелиләр. Ринат әфәнде, сез моның белән килешәсезме? Мен әзрәк ачыклык кертәсем килә.
Bütün dünya selametlik saklao uyuşması iş türkümge böyle ülkenin yaştagilerini. 65 yaştan 75 yaşga kadar bunları ülken yaştagiler. 75 yaştan 90 yaşga kadar onları kartlar. 90 yaştan üstegiler onları uzak yaşavcılar, dolgajitili. Mene tağım bir aytasım kele, sonғы 10 yıl içinde ülken yaştagi kişilerinin sonu bütün dünyada şul hesaptan Rossiyada da orta. Bizim respublikada da orta. Ol bir yaktan bir geybet. Çünkü bu bitinde korsete kişiler uzağırak yaşay. Onlar arasın yaşao şortları yoktur degen korsete. Bitinde ol tiktir ondan uzak yaşamay. Mine eğer de bizden mine bu onuna bulsa da o biz mine bolaşağında oğulda 45-50 yaşlık ebiler, babaylar bizden için bu vakitte uramga çıkıp oturup duraları. Şulay bit. Hazır 45 yaşlık hatın kızga sen ebi deyip etsen ol bitinde. Mine mınsı bir anlarsın aytasım kile. Belki biz yanıdan tağın söyleşkende bu meselenin tağın küterimiz. Türlü şey yaşarga bula. Mine aytib öttiler, 30-35 yaşta da özüngni 90 yaşlıktan da ki qartarak his eterge mümkün. Ulugaya kızganışqa qarşı tabiat şolay yaratgan kişini, ol kişigine tugul, bütün jan iyesi, ösümlükler, başta yaş bula, motor bula, ona nekirinep qartaya, şolay da kişi qartaya, türlüçe qartayırga mümkün. Bunun sebepleri көп. Sebepler. Men indi bugün hazır tabip olarak da avru turunda söylesim de kelmey, çünkü avru indi ol avru, ana davalarga kerek. Avurmasın için нәрселерге kerek. Eң birinçiden men sizden bilen 100%-ga kelişem. Eң birinci aktif turmuş alıp barga kerek. Bit maqal bar halkta, harekette bereket degen. Eğer de mınday da bir aytım var. Men детсадқа йөргән, балалар бакчасына йөргән вакытта качан мәктәпкә барырмын дип нитәдерем, ди хыялланадырым. Мәктәпкә йөргәчтен качан студент булырмын дип хыялландым. Студентта вакытында качан эшкә барырмын дип хыялландым. Менә хәзер эштә утырам. Hem özüm şöyleyim, niyerse bulgan meni işlep, men şol bala bakşasındağına oturmadım degen köp etip. Hazır mene pensiya yaşına жеткәчтен, pensiyaga çıksam, erkinlep jal eterim, gel oturup dururım, ağır işler işlemesip, bu dürüst түгел. Dürüst түгел. Kişi bildiralgan kadar hareketlenirge tiyir. Mene özünüzgene alıp qaraq, yol günü, yuklarga bulan bit, köp meteleysin. Ne kadar kübrek yatıp dursan şu kadar kaçır ağırta başlayıp kaçırdır ninder uylar kere başlayıp. Siz dürüst ettiniz hareket deyip. Mine bizden sportçı Ahmet abimiz da var. Etip gitseniz deydi sport bilen şug'ullanu bu işrakta köpmü bizden ülken yaştagi kişilerini birleştire hem alarga indi ninder üsteme hareketlenirge şulu. Kun sayın indi ninder şug'ul taburga yardım etedi deb o'ylaysiz? Bu sırauğa bir minut içindekine cevap bitirip bulunmuyor. Ne için deseniz, ülken kişi, ulu kişi, ol büyük tecrübeli kişi, ol özünün tecrübesini gençlerge birge tiyir. Mene şuları birge için uyuşmalar bulma gerek. Ne için desen, tıktırmadan aytıp ulu bitinde, aha sana falan hat diyer. Ayda silal edip bulmuyor. Onun sonunda uyuşmalar bulurga tiyir. Tecrübeli birige deyişi. Bana bugün 91 yaş, siz aytırsız ne deyip sırauğuz sport turunda. Ben ömrü boyu sportla şöğlendim. Bizden, bana iptaşlarla aytıp gittiler, onların şulayık uyuşmalar var. Bizim özümüzün şulayık uyuşmamız var. Onun yetekçisi Şakirov Mahmud Şakiroğlu. Onları Vladimir Vladimirovич Maksulov, mene olar, olup oralar bizim uyuşmanı uyuşturular, birleştirirler. Şundan sonra nişti beterge gerek. Ali ayttık, uzayızbitler oralaşu, o üzerine bir etergeç bulup durur. Atmasına neçe tapqır şug'ullanasiz siz? Hazır men şug'ullan, neden şağı boyunca men 17 mərtə dünya şampiyonu buldum. Dünya şampiyonu. Jiguru boyunca buldum, men 12 mərtəbə dünya şampiyonu buldum.
Әле ике түрдән дә дөнья чемпионы булган, менә бер үзем әле мин. Әле хәзер дә шөгыльләнәм. Хәзер дә менә без сезне беләбез, көненә ничә чакрым йөгерәсез? Иртәлән сәгать 4-тә, менә иптәш әйтеп китте бит, җоклап булмый дип. Ничек син җоклап ятасың? Хәзер сине иптәшләр анда көтә. Анда көтәләр, киләләр, синең килгәнеңне. Демәк, берләштерү чарасында булырга тиештер әле монда. Жүгереп, оралашу. Спорт дибез, әмма ләкин дистанцияны килеп җитмичә үлгән яшь спортсменнар да бар. Спорт ул шул кадәр чагыштырмача әйбер һәм бик бәхәсле әйбер. Менә 90-га җитеп яши алганнар, ул үзеннән шәхсилектән, кешенең генетикасыннан тора торган әйбер, ул бөтен кешегә дә кагыла торган әйбер түгел. Бөтен кеше 91-га җитә алмый. Яшь спортсменнарның бик күп үлем очракларын без беләбез. Бу очракта спорт әлбәттә кирәк. Ләкин спорт әле хыялларын чынга ашыра ала. Безнең бер видео язма бар. Әйдәгез карап үтик, аннары дәвам иттерербез. Вот этой бабушки старожила болельщиков Татьяны Царевны. Кузьма Апа, ей 95 лет, дорогие друзья, давайте громко поаплодируем! Кузьма Апа, вам вот такой вот шарфик, и я знаю, что ваш любимчик это Данис Зарипов, поэтому все внимание на экран, сейчас несколько цифр. Данис Зарипов лучший бомбардир от Барса в истории КХЛ, 328 очков, но это еще не все. 1200 матчей в чемпионатах России у Даниса Зарипова. 95 яшенә җитеп кенә безнең Фатыйма апа кичә үзенең хыялын тормышка ашыра алды. Акбар суенына килеп, ул инде хоккей карап үзенең кумиры Данис Зариповны күрә алып, менә шундый бәхеткә иреште дип әйтик. Һәм без чит илдәге мисалларны, өлкәннәрнең ничек яшәвен рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыруы һәм без бүген өлкәннәр, актив өлкәннәр белән фикер алышабыз. Дөрестән дә чит ил мисалында, мәсәлән, шул ук пенсияга чыгу, ул инде зур бәйрәм, чит илләргә бару, иҗат, спорт белән шөгыльләнү кебегрәк бәяләнә. Бездә өлкәннәрне актив тормышка этәрү өчен махсус әле оешмалар да эшләп килә. 3нче буын университеты, менә сез әйтеп китсәгез иде, Луиза ханым, нинди эшчәнлек белән шөгыльләнәсез? 3нче буын университеты иң беренче әйтүем шул, Россиядә бер генә. Чөнки без 3нче ел рәттән Россиядә беренче урын алабыз. Чөнки бер җирдә дә өлкәннәрне укыту учреждениесе юк. Бу университет, 3нче буын университеты 22 факультетта укыта. Менә сез әйтеп киттегез, спорт белән шөгыльләнергә кирәктер. Ләкин әнә күп кенә олыгайган кешеләр акылны югалталар. Шулай бит инде. Башкалар әйтте. Ну, кемдер әйтте инде, шундый фикер бар. Спорт белән шөгыльләнергә начар түгел. Начар түгел, кирәктер ул. Чөнки физик көч керә. Ә менә инде акылны югалтмыйча, 90-га кадәр яшәп, акылны югалтмас өчен менә шушы факультетларда уку кирәк. Менә беләсезме? Укыр өчен дә бит әле акыл кирәк. Менә анда Укырга барганчы ул акылны ничек сакларга? Менә алар пенсияга чыккан кешеләр генә бар анда. Менә теге утырып, камеда утырып, фәлсәфә сатучылар бармый анда. Анда бик талантлы, бик дәрәҗәле кешеләр бара, тормыш дәрәҗәсен туплаган. Менә әйтегез әле, нәрсәгә кирәк олы кешегә иктисад турында белү. Бу инде яшьлеген саклап кала белгәннәр. Менә финанс турында белү. Менә 22 факультет. Аның ничәсе ул белем факультеты. Менә безнең хокукларны белмибез. Мәсәлән, Казанның тарихын белмибез. Иске урыннарның, иске урамнарның исемнәрен белмибез. Менә шушында инде 3нче буын университетында шундый факультетлар бар. Әле хәтта компьютер эшчәнлегенә дә өйрәтү бүген ул бик мөһим. Әле ничек кенә компьютер бүлегенә язылырга, факультетына язылырга. Безнең шуның кадәр күп чират. Менә ул елга бер генә язалар анда. Быел 1,500 әби бабай килде. Аларны менә үзегез күреп торыгыз. Алар бит төрле факультетларга язылалар. Бигрәк тә компьютер. Менә картлар 90 яшьме, 80 яшьме, аныклары белән компьютер артында утырып. Бу түләүле укулармы?
Менә түләүле түгел шул. Менә шуны. Гадәттә менә мәсәлән Бу димәк дәүләт канатасында дигән сүз. Менә ул дәүләт кенә түгел. Бар безнең җитәкчелек университетның җитәкчелеге. Тәҗрибәле кешеләр. Аларның шуның кадәр күп проектлары. Шул проектларны без тәкъдим итәбез. Хөкүмәт берәр төрле акча бирә. Шул акчага ул бөтенләй бушлай. Шуңа күрә халык күп килә торгандыр инде. Менә миндә әйтәсем килә. Безнең авыл әбиләре шулай иттереп, бездә авылда әбиләрне, апаларны җыеп, пенсияда булган туташларны 16 кешене компьютерга өйрәтеп чыгардык. Инде хәзер безнең тоже бушлай. Безнең менә апалар, әбиләр бөтенесе WhatsApp'та да утыра, хәзер компьютерда да утыралар. И хәзер теге ЕСИЯ аша, госуслуги аша үзләре дөрестән дә ниләрен дә җибәрәләр. Җиңеләйтәләр аларның эшен тормыштагы. Шул хәтлек кирәкле әйбер. Менә аны, конечно, республика күләмендә бөтен авылларга, менә именно җырак авылларга җиткерәсе иде. Дөрес. Монда оныклар гадәттә, мәсәлән, шул оныклар балалар өйрәтергә иренәләр һәм аларның түземлелеге җитми. Монда әлбәттә инде менә мондай оешмаларның әһәмияте бик зур. Әйе, безнең мәдәният өлкәсе кешеләре дә бар. Люция ханым, әйтсәгез иде, менә өлкән яшьтә дә инде үзегезнең яшьлегегезне һәм көчне югалтмас өчен сез нәрсә эшләргә әзер һәм нәрсә эшләргә булдырасыз? Менә өлкәннәр дигәчтән инде без Мен инде 12 ел пенсияда 50 яшьтән чыктым. Элек безнең өлкәннәребез 50 яшь тулуга, хатын-кызлар 50-дән, ир-атлар 55-тән пенсияга китәләр иде, эшләтмиләр иде. Аллага шөкер, без пока эшләп торабыз. Инде мен менә 12 ел пенсияда булуга карамастан эшләп торам. Нәрсә кирәк? Безнең эштә зихеннең булуы кирәк, Фернан әйтмешли. Роль кирәк. Роль генә түгел, зихенең булмаса роль уйнап булмый, Фернан. Иң беренче истә калдыру сәләте кирәк, зихен кирәк. Шуңа күрә менә мин әле бүген килгәндә дә уйлап килдем, безнең инде менә мин иң яше 62 яшь, аннан соң калганнар 70-75 яшь, иң өлкәнебез безнең Исламия апа, без 9 кеше калганбыз театрда. Безнең соңгы арада бик өлкән менә мөхтәрәм артистларыбыз тиз генә менә көтмәгән җирдә киттеләр дә бардылар. Менә нәрсә дип әйтим, сәнгать без инде бу инде теге күчмә театрда озак йөргәнгәме, менә башка театрлар белән чагыштырганда, безнең театрда менә иртәрәк китеп бардылар менә өлкән артистларыбыз. Менә шул турыда да уйланып килдем мин бүген сездән сорауларны сорагачтан. Сәнгать яшәртә дибез инде, театр яшәртә, безгә картаярга ирек берми дип без үзебез тырышабыз инде. Ну арттан барыбер тертә нәрсәдер. Но инде мин менә спорт белән дигәннән 3 ел элек Скандинавия таяк алган идем. Менә 1 ай элек йөри башладым шуның белән. Яңа шөгыльләрне үзләштерү бер кайчан соң түгел дип әйтергә кирәк. Мондай мисаллар бар, безнең күп кенә мисаллар бар. Мәсәлән, 91 яшьлек модель Дафна Селф, ул инде модель булды. Безнең видеоязма да бар. 91 яшендә дә модель булып көненә $2000 акча эшли. Һәм ул инде иң өлкән модельләрнең берсе булып санала. Үзенең эшеннән тәм таба, күптән түгел генә ул моның белән шөгыльләнә башлаган. Һәм шулай ук үзебездә дә мисаллар җитәрлек. Мәсәлән, 77 яшендә Александр Трусов журналистика бүлегенә укырга керергә ниятли. Һәм бу инде аның 4нче югары белеме, менә шундыйрак үрнәкләр бар. Димәк, шул ук Скандинавия йөрүе белән дә һәм башка өлкәләр белән дә танышу. Ничек уйлыйсыз, бер кайчан да соң түгелме, Ферзан әфәнде? Юк, бер кайчан да. Алга үсешкә омтылу әдәм баласына тумыштан була. Ул гел үсәргә тырыша. Сөйләргә өйрәнергә, җырларга өйрәнергә, укырга өйрәнергә, аннан булган белемен кешеләргә бирергә, гел кеше үсештә булырга тиеш. Әгәр син үсештә үзеңнең яшьлегеңне саклый беләсең икән, син шуңа омтыласың икән, син шул яшь кеше булып каласың да. Ул белем өлкәсендә дә шулай, сәламәтлек өлкәсендә дә шулай, гомумән тормыш итү мәсьәләсендә дә шулай. Син үзеңнең эшеңне саклап калырга тиешсең. Гел үсәргә тырышырга тиешсең. Компьютер мул, башка әйберме ул, нәрсә генә булмасын, һәр вакытта өйрәнергә тиеш кеше. Һәм шул үз үрнәгенә яшьләргә бирергә тиешсең. Сәламәтлекне бу чакта саклап калырга. Сәламәтлекне ничек бу чакта саклап калырга безнең табиб бар. Барыбер бит инде күп төрле факторлар бар. Менә үзеңне әзерләү дигән шул ук оешмалар, шул ук стимул булып тору дигән әйбер бар. Генетикадан гына да торамы икән монда? Әллә инде һәр кеше үзе дә үзирәне. Иң беренчедән, әйдәгез, мин инде бу сезнең таяну нуктасында беренче тапкыр гына чыгыш ясамыйм. Берничә тапкыр әйткәнем дә бар. Тагын бер тапкыр кабатлыйм. Спорт ул зур эш.
Спортны айрым куярга кирәк. Хәрәкәтләнү ул кешегә хас әйбер. Кеше хәрәкәтләнер өчен туган, йөрер өчен туган. Менә безнең хөрмәтле спортсмен ул андыйлар берәү, икәү, унау, йөзәү булырга мөмкин. Без бит бүген көндә бит менә хәзер күрсәтеп киттегез модель. Без алар турында түгел, без гомумән халык турында сөйләйбез. Менә ул шуңа күрә без спорт турында түгел, без әйтергә тиеш, хәрәкәтләнегез. Тагын бер нәрсә, дөрес туклану. Тагын әгәр дә мин туклану турында сөйли башласам, телевизор каршында утырганнар да әйтергә мөмкин. Нәрсә сөйли инде ул? Әмма дә бит мин әллә нәрсәләр турында әйтмим. Улгайган кеше әзигенә күбитеп ашарга тиешле, күбрәк клетчатка булган, ягъни җимеш, яшелчә. Мин бит әйтмим, банандыр теге чит илдәге, үзе бездәге, чөгендер, кәбестәк һәм башкалар. Аннарысы оралашу, менә әйтеп киттек, оралашу ул кешенең психикасына шулкадәр яхшы тәэсир итә. Менә тагын бер тапкыр кайтып искә алыйк үзебезнең әби бабайларны. Аларга бит яңгыш кына бер сүз әйтсәң дә алар җавап китәргә мөмкин. Шулай бит. Аларның күп олы кешеләр үзләре генә ялгыз гына калырга мөмкин. Я ире үлгән, я хатыны үлгән, я балалары чыгып киткән. Шуңа күрә бу бер генә бу хәрәкәттән генә дә тормый, ашау ичүдән генә дә тормый, оралашудан генә дә тормый. Бу комплексны, бөтенесе бергә булырга тиеш аның. Менә мин монда тагы сезне бик хуплысым килә, потому что менә бу 4 ел эчендә безнең бергәләшеп, менә авыл әбиләре, апалары 60-тан артык бер төркемгә җыелдык. И алар безнең төрле нидән областан дигән кебек безнең занятияларыбыз. Менә җырлауда, биюдә, Скандинавия таякта, спорт комплекста да ниябез, шоңгыда да йөрибез, велосипедта да йөрибез. Без велосипедлар алдык фонд аша, президентский грант аша. Самое главное, менә бу оралашу. Без атна сайын җыелышып, бергә күрешеп, без бер-беребез кычышып, бергә менә шул хәтлек бер семья булдык. Әмма апаларыбызның чырайлары үзгәрде. Олар инде бер-берсенә карап хәзер теге менә элеке бер телогрейка киеп, булай шәлләр бәйләп, менә шундый апалар, шундый әбиләр. Димәк, яшәреп киткәннәр инде. Яшәреп киттеләр. Хәзер инде шалбарда кияләр, курткада кияләр. Инде нигә чыкканда бер-берсенә карап, матуррак булыйм дип тәнияләр. Менә аларның именно стимул, аларның бөтен менә йөрәкләре, дәртләре уянды. Безнең дә уянсын дигән фикердә, Әхмәт әфәнде, сез дә әйткән идегез, менә оешып, нәкъ менә шул оралашуда күп роль уйный дип. Сезнең шушы җиңел атлетикага, спортка, чаңгы ярышларына халык күп җыеламы? Һәм мәсәлән, шул ук өйдә ятучы, һәм инде мин өлкән яшьтәге кеше, миңа хәрәкәтләнү хәзер кирәкме икән инде дип уйлап торучыларга нәрсә киңәш итәр идегез? Аны ничек белергә кирәк? Әгәр дә һәрбер кеше үз исәнлеге өчен үзе җавап бирә. Менә иптәш әйтеп киттеләр монда, комплексы кирәк дип. Әйтеп кенә булмый инде, оралашу, кырын жатасың да, анекдотлар сөйләп жатасың. Юк, ана бу иптәш без әйтәм кирәк. Бөтен хыялыңны, бөтен үзеңнең тормышыңны син һәр вакытта мин кешегә әйтмим бер сүз, мин кешене өйрәтмим, мин ничек үзем яшим, шуңа әйтәм. Мин һәр вакытта кешегә рәхимле булдым. Ул бик җаваплы эш. Һәрбер кешегә җаваплы, һәрбер кешегә җавап биреп кара җарап булмый. Бик сирәк кешеләргә жараклы булалар. Һәрбер күңелләрен күтәргән актив тормыш. Син булай сөйләмәсең, син булай. Ул шагында әйтергә ярамый. Менә бу спорт дигәннән. Менә бу миңа ул спорт бик күп нәрсәне белде. Менә хәзерге заманда мин көн сайын сәгать 4-тә торып 2 чакрым, 3 чакрым жүгереп кайтам көн сайын. Сезнең мисалда әлбәттә йөгерсеннәр иде. Әгәр Алпан тепен гастрольдә кайтып кына керәбез әле. Алар бер дә шук. Син үзең һәммәсендә. Луиза ханым, ничек уйлыйсыз, өлкәннәр актив тормыш алып баруда нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Актив тормыш алып бару. Бер-берең белән аралашу, менә бездә бит алар уку белән генә шикләнми. Төрле факультетларга йөриләр, бөтенесенә йөреп чыкканнары бар. Укып кына калмыйлар. Менә бергә җыелышып чәйләр эчәбез. Бер-беребез турында сөйлибез.
тормыш тәҗрибәсе белән уртаклашабыз. Таяну ноктасы эшли. Менә берәрсе авырып китсә, шуңа барабыз, шуның хәлләрен белешәбез. Шул бит инде ул аралашу дигән сүз. Монда комплекслы эшләр кирәк барыбызга да. Бүген 1 октябрь өлкәннәр көне һәр кайсыгызны бәйрәм белән котлап, сәламәтлек теләп сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.